Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Гайфуллин Загид Хамидовичка юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәнүзә Вилдановна, кызы Кадрия, кияве Усман, кызы Альбина, кияве Артур, оныклары Камил, Самира, Мәрьям, Амир, Рамил котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән котлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң нык таянышың булсын. Мин сине бик яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым котлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Шабап йөри татлы оныкалар, әби, бабай диеп өндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Рәхмәт сиңа түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Яссын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Бу дөньяда безнең якты күңелле, безнең өчен һәр чак борчылып яшәүче әтиебез. Кабатланмас юбилеең котлы булсын. Шундый күп сүзләр бүген сиңа әйтәсе килә. Син безнең өчен акыллылык, әдәплелек, сабырлы күрнәге. Һәр вакытта да көчле, мәрхәмәтле, якты күңелле булып кал. Әти булган өйнең нигезе нык, табыны да һәр чак түгәрәк. Пар канатлар сыйпап үстергәнгә күңелләрдә оча күбәләк. Горурланып сокланабыз әти, син үрнәк тә безгә, терәк тә. Әниебез һәм син тамыр җәйгән ике чәчкә безнең йөрәктә. Кадерлебез, әниебез белән безне кадерләп үстердегез. Билемле булырга, шәхси тормышка аяк басарга булыштыгыз. Эшләгән изгелекләреңнең меңе белән кире кайтуын телибез. Киләчәктә әни белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Котлы булсын юбилеең әткәебез, тигез булсын тормыш юлыгыз. Йөрәктәге кайнар хисләр белән иң матур җыр сиңа юллыйбыз. Кадерле Загид Хамидович, якын кешеләрегез матур туган көнегез белән котлап бүләккә җыр да сайлаганнар. Әйдәгез шушы матур җырны бергәләп тыңлыйк әле. Теләкләр җыйган бәхетле минутларым, сине якын итеп килгән күпме дус туганнарым. Туган көнең белән кадерлем, тенешләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем. Күзгә күренми усада гомер дигән хәзинә. Үткәннәрдән тик язларың сәлам юлласын сиңа. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем, энҗеләргә тиң гомернең белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән кадерлем.
яшәгәндә барда кирәк, хәләл булсын тапканың. Җыры юллап сине котлаудан, күркәм бүләк тапмадым. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Туган көнең белән, туган көнең белән кадерлем. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә кадерен. Энҗеләргә тиң гомернең, белеп яшәгәнә